Солма туған жерім. Тұтқынлықта туңған тәнімні, жанымны зәйім ірітті. Якташ язучы Суббух Рафиковны искә алу чарасы һәм аның исемендәге премия тапшыру тантанасы үзе язып калдырган җылы сүзләр белән башланды. Үзәк китапханәгә килгән район җитәкчелеге, әдәбият сөючеләр һәм башка мөхтәрәм затлар олуг шәхес турында сәхнәләштерелгән өзек карадылар. Китапхана хезмәткәрләре әзерләгән әдәби күргәзмә белән танышканнан соң чараның тантаналы өлеше башланып китте. Без инде ике кандидатурада бу премияга лайык дип уйладык. Инде бәләки менә быел комиссия тавышы буенча, комиссия членнарының тавышы буенча Николай Фәнзия Нагимовна югарырак менде һәм аңа тапшырыла бүгенге көндә бу премия. 1991 елдан башлап районда матур традиция буенча Суббух Рафиков исемендәге премия тапшырылып килә. Ул 3 елга бер тапкыр мәдәният, әдәбият телне үстерүгә зур өлеш керткән айрым шәхескә яки коллективларга бирелә. Мәртәбәле премия гамәлгә куелганнан бирле 33 шәхес һәм 7 иҗат коллектив аңа лаек булган. 2022 ел премиясын исә югары мәлем авылыннан җирле шагыйрә, нәфис сүз остасы Фәнзия Николаевага район башлыгы Разиф Кәримов тапшырды. Фәнзия Нагимовне Николаевой вручается диплом и сертификат. Просим вручить вас награду. Разиф Кәримов тәбрикләү сүзендә 36 ел югары мәлем җирлеге башлыгы булып хезмәт куйган Фәнзия Нагимовнаның тырыш максатчан җитәкче булуын да билгеләп үтте. Бүген инде менә Ленар Илгамович Сибатуллин Фәнзия Нагимовна узак еллар җитәкләгән эшне дәвам итә. Аларның да эшләрендә шушындый ук почерк тибез бит инде русча әйткәндә Фәнзия Нагимовның почеркысы ул авыллар арасында иң чиста, иң каралган авыллар, авыл җирлеге аның авылга керә торган юлымы, авыл эчендәге тәртипне алар инде бөтенсе дә менә елдан елга барлык җирлекләргә үрнәк булып килде. Фәнзия Николаева озак еллар дәвамында җирлектең мәдәниятын үстерүгә зур өлеш керткән. Бүгенге көндә дә үзенең иҗаты белән шигырь яратучыларны сөендереп яши. Туган ягымның гүзәл табигаты тырыш халкы илһамландыра ди ул. Суббух Рафиков премиясы бик зур җаваплылык йөкле торган әйбер инде ул. Чөнки безнең районның мәдәният, әдәбияты буенча иң зур премияларның берсе, иң зур бүләкләрнең берсе дип әйтергә кирәк. Мондый зур бүләккә мин үземне лаеклы икәнемә әле һаман да ышана алмыйм. Миңа бик зур шок булды инде бу әйбер. Суббух Рафиков исемен горур йөртүче үзәк китапхана хезмәткәрләре олуг шәхесне төрле яклап искә алдылар. Тантана дәвамында язучының тормыш юлы, иҗаты белән бәйле якты истәлекләр җиткерелде. Аның шигырьләре яңгырады. Концерт номерлары белән үрелеп барган бүләкләү тантанасы әдәбият һәм сәнгать сөючеләр күңелендә бары тик җылы хатирәләр калдырды. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.